Һиндстанда яшәп кайткан бер танышым әйтә иде, Сыер, изге җан. Изге, ләкин шул ук вакытта бик тәмле, әгәр дә дөрес әзерли белсәң. Сәлам, дуслар! ТМТV каналында Тәмле көрәш тапшыруы һәм бездә кунакта бүген индуслар да түгел, вегетарианнар да түгел, ә бер керәшен белән бер мишәр. Ягъни, эстрадабызның йолдызы, матур җырлар башкаручы, Кукмара егете Вадим Захаров һәм аның көндәше бүген Мишәр егете, Баулы җегете дип әйтәбез без аны, автор-башкаручы Нияз Сафиуллин. Сәлам, җегетләр. Сәлам, Булат. Сәлам, Вадим. Сәлам, Нияз. Сәлам, Нәрсә алып килдегез? Җырчы кешедән дә инде ул теге бу оригиналь бүләк булып санала инде. Иң оригиналь инде аның. Яңа гына табадан төшкән, әле бер бер атна да юк. Шулаймыни? Өч кенә көн әле, менә без керәшен җегетләре дигән. Альбом 19 җыр кергән сиңа бүләккә. О, рәхмәт сездә егетләр нәрсә? Җегетләре Җегетләре. Җегет. Именно җегетләре. Ә татарда егет, ә керәшеннәрдә җегет. Так, ә синеке Булат, егет. мин дә инде Вадимнан калышмыйча үземнең Юллар дигән сборнигымны сезгә бүләккә алып килдем. Рәхмәт, Мин бит инде рәхмәт. пока популярный түгел, шуңа күрә Популяр буласы килә? Популяр буласы килә, әзрәк сезгә дә шунда тыңлап алырсыз. Синеке юллар инде, жуллар түгел инде анда. Юк, жуллар Баулыда. түгел. Юкмы? Бик зур рәхмәт, җегетләр. Дискларыгыз өчен алар инде үз урынын алырлар. Менә безнең монда музей бар. Музеебызда. Так, егетләр һәм җегетләр. Бүген э, бирелгән менә бу ризыклардан сезгә хәзер аерым вакыт эчендә тапшыруыбызның шарты буенча нәрсәдер әзерләргә кирәк. Кыздырырга, пешерергә, турарга, ясарга. Менә бүген инде күреп торасыз, өстәлнең нәкъ менә түрендә дип әйтик, бавыр. Аңлашыла ки, сыер бавыры. Әйбәт әйбер инде. Әйе, әйе. Нәрсәләр әзерләргә кирәк? Вадим, я, син нәрсә әзерли беләсең менә бу бавырдан һәм бирелгән яшелчәләрдән? Булат, без инде, мин инде нидә яшелчәләрдән салат ясарбыз. Турап тор инде. Турапмы? Турамыйча гына. Сындырып. Турамыйча гына ясап булмас инде аны. Әйе. Турап, ә инде менә монда бәрәңге бар безнең, бәрәңге белән гөмбә кыздырабыз һәм дә бавырны турап, шулай ук кыздырып. Кыздырган бавыр гарнирга бәрәңге. Бәрәңге белән гөмбә һәм салат янында. Әйе. Гади аңлашылды. Так, ә синеке ни? Вадимныкы студентларча булды инде, җиңелчә генә. Мин үземчә кыландырмакчы буласың. Үземчә кыландырам. Бавырдан бавыр коймагы ясыйм. О! Мощный гына иттереп. Моның кырыена бәрәңге боламыгы, обязательно булырга тиеш инде гарнир. И подлив ясыйм. И җиңелчә генә, авылча гына салат. Салат, помидор, кыярдан дигәндәй. Ну, салатларыгыз бер-берсенекенә ошаган булмаячактыр дип уйлыйм инде. Әйе. Турау, турауда булса да разница булырга тиеш. Кисәкләрендә дигән. Яхшы, мин сезгә уңышлар теләп калам һәм беләсезме, егетләр, сезгә бүген ярдәмгә киләчәк безнең тапшыруыбызның спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән әлеге искиткеч шәп Табалар. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба. Германия технологиясе буенча Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлылык өчен әлеге заманча савыт-сабаны хәтта интернет-кибет аша да алырга мөмкин. Һәм, игътибар! Чын Кукмара продукциясенең һәрбер савытында Кукмара металл савыт-саба заводының уеп ясалган фирменный тамгасы бар, ягъни Кукмара дип язылган. Бары тик сыйфатлы савыт-саба гына алыгыз. Я, без инде монда бавырны ит тарткычтан чыгардык. Син теләгәнчә кыймак өчен. Ә Вадим бу вакытта үзенең зур пычагы белән бавырны кыздырыр өчен турап башлый бит. Ә җегетләр, сез эшли эшли сөйләгез. Әйдә, сөйләшербез без бүген тапшыруда, сөйләшербез, теге сөрләшербез дигәндәй. Нияздан башлый торып. Нияздан башлыймы? Ну, Нияздан башласак, икегез юк, монда икегездән дә башларга кирәк. Әйтергә кирәк, икесе дә музыкант. Икесе дә 86 елның Җәйге айларында, ну, берничә көн аерма белән генә дөньяга килгәннәр. Икебез дә Көн кысла. аерма. Ә икесе дә кысла. Э, так что шулай. Я, җегетләр, э, сезнең танышу, очрашу ничегрәк булды? Дуслар дип ишеткән идем мин. Сәхнә очраштырдымы сезне? Безне сәхнә очраштырды, чыннан да Нияз белән. Менә беренче очрашу иде. Кая бардык ә без, синеме? Без Чаллы, Чаллы шәһәрендә бер мәҗлестә таныштык без Нияз белән. Мин Син җырлыйсың? Мин җырлыйм, ул баянда уйный, Вадим. ул вакытта инде. Уйный беләмсең? Әйбәт уйный, мин шуңа күрә теге усым ушым китеп тә сокланып торган әйтәм. Вадим безнең ул вакытларда Болай да әйбәт уйнаучы яшьләр бар икән, әйтәм баянда. Ну, шуннан соң аралашып киттек. Нияз үзенең инде үзенең җырлары бар инде, мин җырлар язам дип башлады, миңа сөйләшеп утырып башлады, шуннан аралашып киттек, телефоннан алышып. Шуннан менә бүгенге көнгә хәтле матур гына иҗат итә. Нияз җырларын яза, мин дә җырлыйм аның берничә җырын. Мактанып алыйм әле әз генә. Ниязның җыры белән, Әйе. аның җырын башкарып, премиягә дә лаек булдык узган ел. Менә бит. Сөйгән Менә ярлар, сөйгән ярлар дигән җыры белән. Алайса, менә кем белә, дуслар, бүгенге тапшыруыбызда баян белән син уйнап, син җырлап, әле бер номер да куярсыз. Алла бирсә. Син нишләп эшләмисең? Без сөйләгәндә син тыңлап тормадың. Юк, Син дә Вадимны мин мактап менә- әйтмәкче менә таныштыгыз. Таныштык, ул вакытта инде безнең Вадим бик текә, Популяр. текә малай иде инде, популяр. Ул вакытта мин Әнкәм ашларын җырлыйдыр инде ул. Җырлый иде. Мин ул вакытта җәяү йөргәндә, ул машинада йөри инде. Ул теге, ничек дип әйтим, тырыш. Әтинең машинасында. Әтинең Ансы мөһим түгел инде, ансы. Ярар. Все равно йөри идең. Йөри инде машинада. Ну, без Вадим белән шулай матур гына аралашып, әлеге дә бүгенгесе көндә Эшләсен. Әйе. Матур гына аралашабыз диген. аралашабыз әйе. Безгә Булат бүген бу коймакны пешерер өчен бавырны үткәрдек, ит тарткыч аркылы. Безгә күкәй кирәк була һәм безгә ярты Һәм моны пешерә белә торган берәр хатын-кыз чакырырга кирәк, әйеме? Сөт кирәк, әйе. Ну, монда бүген инде үзебез пешерәбез, хатын-кызларсыз дигәндәй. Син сөт китерә тор, мин күкәйләрне итеп бутый торам. Син курыкма, итеп, кыюрак. Син моны пешергәнең бардыр бит берәр тапкыр, Нияз, без шулай дип Элек. ышанабыз Вадим белән, әйеме? Мин дә шулай дип ышанасыз Безнең килә. дә Элек, элек элек булган. Ну, бер тапкыр булгач инде ул. Бүген, димәк, беренче тапкыр түгел. Я, менә сиңа сөт. Булат миңа сыек май кирәк булыр инде. Яхшы булыр, җегетләр, кызларга әйтерсез нәрсәләр кирәк, нәрсәләр Менә- салабыз. Бавырны турап бетердем, бавыр ни булса, теге морозильниктан чыкка әзерәк туңдырылган булган булса, тагы да әйбәт булыр иде. Әйе. Ну, ну болай да туралды инде, Аллага шөкер, тик кулларны кисеп Ә болай бавыр ит яратасыз, ашыйсыз. Көндәлек Итсез рационда. яши алмыйм. Итсез Миннән юкмы? күренәме? Юк, мин дә итсез яши алмыйм анысы. Миңа да ит кирәк. Ләкин аның бит теге чама дигән нәрсәсе бар. Ну, көнгә ничә тапкыр? Ну, иртән дә ит ашамыйсыңмы? Юк, юк, иртән түгел, ну, төшке ашка инде. Төшке, кичке ашка ит. Итле берәр ризык инде. Шулай кирәк. Лариса пешерә инде. Лариса кемнәр белми, Вадимның тормыш иптәше. Ә менә керәшеннәрдә, татар милли ашларыннан керәшеннәрнең милли ашы белән ничек аерыламы? Нәрсә сүр аерыла? Бездә менә бик токмач ярата дим. Токмачлы аш. Сездә бармы ул токмачлы аш? Бар инде, ничә булмасын. Бездә пирмәнкә дип пешерәләр әле теге. Токмачнымы? Юк, токмач түгел, менә пилмән була бит. Пилмән. Бу инде пилмәннән әз генә генә зурраграк, теге вареники шикеллерәк. Әйе. Пирмәнкә дип атала. Ул Пирмәнкә. шуның хәтле тәмле генә. Тик шуны менә баш нитмә, шуны пешереп тә булса, ну, камыр баса белмим. Әйе, камыр басарга кирәк. Камыр баса белмим, камырны басканым да юк. Аның белән дус түгел, шуңа күрә менә Ә ул пирмәнкә сездә көндәлек эшләнә торган эшме? Яисә бәйрәмнәргәме, теге аерым бәйрәмнәрдә? Бәйрәмнәрдә, әйе, бәйрәмнәрдә. Үзегезнең милли бәйрәмнәрдә. Әйе. Аңлашылды. Ярар, суган, суган турыйтыр. Без сезгә алып киләбез май. Без Булат сөтне салдык, нине салдык, күкәйне салдык, бутадык. Хәзер безгә кирәк була он. Әйе, он белән нишләтәсең? Он белән инде болгатып, коймактан әзрәк куерак масса ясап, без бавыр коймагын әзерлибез. Алла бирсә. Алла бирсә. Яхшы. Безнең инде Ниязга кирәк он, он сорагач. Сал, сал да болгат, яме? Карап торма, эшләргә кирәк, әнә. Вадим монда үзе сөйли, үзе эшли. Күз тидермә. Күз тидермә дигән җәйге айлар быелны синең бик шаулап, гөрләп узган дип ишеттем, ишеттем генә түгел. Хәтта Инстаграм челтәрендә күрдем. Бар икән дип сөйлиләр, Вадим Захаровның 20 гектар җире, үзе шунда фермер, үстерә печән, печәнне үзе чаба, үз комбайны белән. Аллага шөкер. Әйе, печәнне. сата, акча эшли. Ну, теге вакытлы гына бизнес дип әйтик. Бизнесмен. Көзге, кышкы сезонда концертлар белән йөрсә, Без җәй моны көне инде. Кабыз, кабызра килә инде Булат. Әйе, җәй көне дип әйтәсем килә, печән. Я, сөйлә, ул җир турында, печән турында каян эләкте? Менә- Кемнән мирас булып калды ул, наследство? Булат элекке белән бер 5 ел элек әз теге бит кешегә җир пайлары өләшәләр иде. Әйе, бар янды бер. Бездә инде шунда без авылыбыз белән шул үзебезнең җир пайларын алдылар да һәрбер кеше үзенә апарып Әйе. теге рәсмиләштереп, Апарып, әйе, рәсмиләштереп куйды. Шуннан рәсмиләштергәч бездә инде кешедән калышып булмый бит инде. Юк инде. Авыл җирендә бит инде күрше койма тотса кеше койма тота шуның шикелле. Бездә инде Таштан үзе- салса безгә таштан салырга Әйе, кирәк. Безнең шулай ук техникалар инде, әтинең техникалар, 2 трактор бар, Аллага шөкер. Үзегезнеке? Әйе, шунда тракторларга бөтен нинди эш кирәк. Агач кашык белән кирәк, ну, ул күренә ул. Болай гына. Нинди теге Шуннан- агрегат дип әйтәбез инде. Бөтен эшне эшли торган бәрәңгегә дигән, Булат, печәнгә дигән. бирә кирәк. Әйе, кызабыз. Шулар белән эшлибез, әти белән икәү. Әйе. 10 гектар печән чабабыз, 5 гектар ашлык. Менә печәннәрне чаптык инде, икенче укос печән үсеп килә хәзер, шуны чабарга кирәк. Бу мин генә күрмиме, бу кайнамыймы бу? Или Кайный, кайный, әле кайный вакыт- сез. вакыт- Сез вакыты әй, килеп әле җитмәгән бит менә. вакыты килеп җитмәгән. Ярар, бәрәңгесен турый торыйк дип әйт. Юк, шуннан болай да теге халык кызыксына бит инде. Күпме керә икән дип. Нормально гына керә. Менә син Булат- Тукта, тукта, 3 ай җәйме? Әй. Концерт сезоны 9 ай ди. Әй. Менә шул 9 ай концерт сезонында эшләгән акча белән 3 ай печән үстергән чагыштырсаң ничегрәк? Авыл җирен, авыл җирендә ул барыбер да теге анда күпме акчаң булса да барыбер акча дип санала бит инде. Ә реализация бармы соң синең реализация хәзер анда? Аны инде үзебездән шул үзебездән калганнарын күршеләр, теге кече күрше авыллардагылар килеп алалар инде аны печәнне анда. Ә үзең авылда да китеп бараймы? Үзебезнең авылларга да, урларга да. Ә мал туар асрыйсызмы соң? Мал туар да бар, ике сыер бар. Бер кечкенә бозау Алайса бар. болай тормышыгыз 55 ипле-сүтле. 55 чеби алган идек, аларын суеп бетердек инде. Менә капкан 45 чеби алдылар, 25 үрдәк алдылар. Менә шулай. Ансыз да сатырга әле Юк, ансыз үзебезгә. Безгә күчтәнәчкә алып килерсең, әме? Бар әле Чебиләреңне. Әйбәт яшәп яталар, ә? Әйе. Туган, сез нәрсә үстерәсез? Безме? Без Әйе. авылда Нәрсә үстерәсез? Авылда. Так. Ну, әти-әниләр тотамы? Безнең маллар инде үгезләр, сыерлар дигәндәй көтү дә көтәбез без авылда. Ну, 20 гектар юк Печәнен инде. дә чабабыз, диен дә чабабыз. Ну, мин Вадим кебек мактанырга яратмыйм, конечно. Вакытында без дә эшләдек инде. Сездә комбайнда эшләгән бар ул Әйе. дигәнме? Әйе. Эшләмәгән эш калмады дигәндәй. Менә Так. әле күптән түгел генә авылдан килдем, ял итеп бер ай рәхәтләнеп кешечә генә. Ну, нәрсә, ул ялга нәрсә керәсең син анда? Эшләтмәделәр инде бер тапкыр Анда да. эшләдек тә инде, көн саен мунча кердек, рәхәтләнеп. Дуслар, менә ул теге бик тиз арада күз ачып йомганчы. Монда безнең масса әзер, кыймак массасы дигән балык Әзер, кыймагы. әйе, хәзер без Ну, Нияз, әйдә шаккаттыр әле безне Вадим белән. Вадим әле ал. таба Турый бөтен кызган. нәрсәне. Вадим ул җиңелчә. Нәрсә бар турыйм? Әйе. Так. Әйе. Син кыюрак бул, кыюрак. Мин кыю инде һәрвакыттагыча. Ага, ничә кыймак сыя монда? Монда дүртне сыйдырабыз. Ага, так. Таба бик кечкенәрәк, но нормально, Җитә, җитә ул. җитәрлек. Бәрәкәте булсын, так. Суган кыза. Суган Безнең, генә саргылт төскә кергәнче. Тел йотарлыклы әле ул. Алла бирсә. Алла бирсә, Вадимны ха пешергәчтен сыйлыйбыз. Яхшы, әйдәгез сөйләшик менә безнең яңа концерт сезоны башланып китә бит инде. Син сора, без җавап бирәбез. Әйе, кайларда йөрисез, нинди концертлар бергә? Сез бер концертлар алып барасызмы, дөресрәге, бер үк концертта катнашасызмы? Мин дә белән Сирена Катнашабыз, Нияз. Ниязның бит әле үзенең газеле дә бар, теге җырчыларны йөртә торган. Үз газеле, үзенең аппаратурасы, реклама инде бу. Үзе Миңа гармунчы. реклама Баян ясый. да уйный, үзе җырлый әле ул. Әйе, Әле бүгенгесе TNT каналының клибы да бар. Әйе. Хәзер юлларда йөри. юллар дигән әйе, бүгенгесе Без көндә бик инде. еш очрашабыз концертларда. Бүгенгесе көндә Әйе. Ничә җырың бар инде синең? Аллага шөкер, бер 50ләп җырым бар. Инде син үзең бер концерт куерлык булгансың бит. Бер генә түгел монда, ике концерт куерлык җырлар булды инде хә. Әйе. Менә я- Иң хит дип санаганнары. иң хит дип санаганнары шул юллар була инде безнең. Әйе. Аннан менә күптән түгел генә әле Җәйге авыл дигән җырга клип төшереп килдек авылда. Алла бирсә, безнең Үзегезнең авылда. Ә, үзебезнең авылда. Әти-әниләр катнаштымы соң? Әти-әниләр кермәде монда. Нишләп инде бөтен кеше бит инде шулай кирәк. Булат безнең Әти-әниләрне минем моның капкачы Без уйлаштык, уйлаштык та яшьләрне кертергә уйладык инде. Юк әле, тозны яңарак салырга кирәк. Ул кайсы Яшьләр? Яшьләр, яшьләрне. Я, ничегрәк инде аның идеясы, шулай ук тырмалар белән. Идеясы Трактордыр инде. Иртән иртүк, безнең бит инде авылда иртәнге 4 ярты халык тора, сыерын сава, Бөек көтү- театралар көт- сездә. көтүен куа, бездә уже 5 яртыга көтү чыгып китә дигәндәй. Шуңа күрә халыкның эше башлана иртәнге шул 4 яртыда и төнге сәгать 10-га хәтлек. Әйе. Җәй буе шундый хәл кабатлана. Юк, ярар, алайса менә авылдагы көндәлек бер режим дип әйтик. Менә сезнең гаиләдә. Ярар, 5 яртыда көтү куып кайттыгыз. Әйе. Сыерны аннан соң Кайттык. Аннары безнең бит әле чәй эчү бар. Ярар, Безнең аннан соң чәй эчү бар, әле бит безнең өйдә бозаулар, ниләр, аларны карыйсы бар дигәндәй. Так. Аларга бит инде тоже каяндыр алып кайтырга кирәк печәнне, нин дигәндәй. Ничә сутый бәрәңге бакчасы? Безнең где-то бер 15 сотыйлап бәрәңге бакчасы бар. Шунда Аны да инде кул белән эшкәртәсезме, техника беләнме? Безнеке 40 сутый. А? Күрдеңме? Аныкы күбрәк. Яра, без алар хәтле инде бәрәңге ашамыйбыз, Монда конечно. теге плюс 5 сиңа. Хәзер бит инде Булат бәрәңге нитү үстерү невыгодно. Әйе шул. Әйе, невыгодно. Сатып алуың да выгодно, но Невыгодно тракторың булмаса. тракторың булмаса бөтен да әйбердән дә выгода эзләр булмый. Әйе. Бөтен Җан өчен әйбердән дә. кирәк. Әйе. Җан экологически өчен, эшләр чистый өчен. продукт булганга гына авылда үстерәбез ашар өчен. Вот шуңа күрә Безгә Казанга да киләме соң ул бәрәңге? барып Җитәме? килә, конечно, бөтен кешегә. дә Газель белән төяп киләсең. Әйе, ашарлык җитә. Я, ярар, яхшы. Печән дә чабып кайттыгыз, чүбен дә үзегез утыйсыз, бәрәңге төбен дә үзегез иясез. Әйе, бөтен нәрсәне үзебез эшлибез. Әле өйгә дә утын белән ягабыз дигән. Юк, өйне, Газ кергән өйне бит. газ нитә инде, газ ягабыз. Но Но мунчага утын кирәк. Ай, каен утыны, шуңа күрә без Үзегез әзерлисезме утынны? елдагыча барып, әти белән кисеп алып кайтып, Җәй көнеме, кыш көнеме? җәй көне инде, конечно. Без яхшы. Кара, Вадим була бит, ә? Шәп, малай. Мин сезгә әйтергә калам, җегетләр, безнең тапшыру ахырында монда мин сезне хәзер син җиңүче, син җиңүче дип әйтмим, киләчәк белгеч, шеф-повар киләчәк Казаныбызның бер рестораны. Һәм ул кабып карап әйтәчәк, так, моның тозы былайрак, моныкы күбрәк, монда бу җитми, монда бу җитми дип, мәсәлән, беренче урын, икенче урын, яисә беренче урын, икенче урын дип ул билгеләячәк. Шуңа сез тырышыгыз, яме? Кабып карый карый пешерә. Сез әйе, минем минем өчен тырышмыйсыз, ха, белгеч өчен тырышасыз. Менә безнең коймаклар, Аллага шөкер, пешеп Бер килә. әгәр дә беренче партиясе әзер булса, аны алып та куй. Так, алып Алып куясың да. алмыйча булмас инде аны. Әйе, әйе. Матур гына итеп. Һәм икенчесенә дә пешерергә тоттым. Монда Вадим, син күрәсеңме, Кукмара табалары. Безнең үзендә Тимер, Кукмара. әйе, әйе, тимер кашык белән кергәнне бик яратмыйлар. Нишләп? Кирәк түгел инде, ярый, ләкин Миңа агач җайлы кашык менә белән үземә. булса, Агач кашык белән эшлә, Вадим. агач кашык белән, әйе. Бәрәкәтлерәк була диләр. Истә истә калдырырбыз. Яхшы, Кукмара дигәннән мин Кукмаралар килгәч, мин һәрвакыт Кукмарадан сорыйм. Ә беләсезме соң сез Кукмара җырын яттан дип? Менә шундый сорау бирик әле бездә. Мин Бавыл беләм. җегетенә түгел, ә Кукмара җегете Мин Вадимга. беләм. А, Вадим, А, Кукмараның беренче куплетын. Бер куплетын беләм мин. Эй, Кукмара. Затып Күпләтү. кала каршы ала поезларны Кукмара. Поезлар ерак китсә дә, ерагаймасын ара. Әйдә. Эх, Кукмара, Кукмара, ерагаймасын ара. Сагынырсың, саргаерсың, читләргә китеп кара. Әйе. Молодцы, булды, булды. Чикләвек Бу тә берникадәр репетиция дуслар, чөнки бүген монда безнең булачак баян, булачак җыр, моң, биюләр, крәшен биюләре, җырлары, мишәр җырлары, биюләре. Мишәр җырлары булмас инде, татар җырлары булыр, конечно. Ә беренче җырыңны кайчан яздың? Беренче Автор җырны башкаручы буларак та билгеле бит инде. Менә институтка килгәч, 17 яшьлек чакта Сөйгән ярлар дигән җырны яздым. Ташлаган име әллә берәр кыз сине? теге? Ташлаган ди түгел, Җавап әзрәк бирмәгән шунда- име әллә? Әзрәк бит инде яшь чакта була төрле хәлләр Әйе, дигәндәй. гашыйк буласың. Әйе, менә шул җырны хәзер Вадим Шулай Захаров итеп кабып кара җырлый инде. Молодец, бу. О, Качын безнеңчә. Булганмы? Авылча дигән. Әйе, авылча. Вадим инде ул Тозы кирәк, менә менә тоз салырга кирәк дип уйлыйм. Ярар, кызы бар. Әйе, әйе, 17 яшьтә. 17 яшьтә шул җырны яздым, и шуннан китте инде. Халык заказывать итә башлады, җырчылар заказ бирә башладылар. Ә күпмегә сатасың? Мин бушка бирәм, җырны сатып биргәнем юк. Шулаймы? Әйе. Миңа да бер өч җыр кирәк иде, сөйләп Ярар, китәме? шалтыратырсың. Мин бүген белгечкә әйтермен, менә бу яктагысы тәмлерәк булды дип. Әйе. Ничек ачыла Күбрәк. булар? Конечно, Бу конечно. безнең авылда юк, ничек ачыла? Менә болай. Ачылмый ул, ачып тормас миңа. Күпме кирәк? анысы да шулай. Җитәм, юк, анысы тегендә. Булды, булды, күп салма. Борычлы булса әйбәтрәк. Булган. Так. Менә бу беренче җырының исеме. Сөйгән ярлар дип атала. Куплетын гына әйт инде безгә. Мәхәббәт, мәхәббәт дибез, ничек аны сакларга? Ярдәм итегезче, дуслар, ничек Ничек алга алга атларга? атларга? Сөйгән ярларны гел уйлап, ярты гомерләр үтә. Сөйгәннәр безнең йөрәктә, шул бәхеткә ни җитә дигән бер. Әле сез танылган композитор, сезнең җырын хәтта Вадим Захаров белә. Вадим Ул Захаров. җырны мин җырлыйм бит. Ә, шулаймыни? Әйе. Ярар, әйбәт булган монда. Бүген монда әйтеп торам, иҗади тандем. Ну, шулай да, шулай да бар бит инде ул раз конкуренция дигән нәрсә. Бар, бар. Менә кара, менә син автор башкаручы име. Менә сиңа бирде ди Вадим ха шигырь тап. Брат, шундый шәп шигырь. Менә шундый ситуация булырга мөмкинме? Яз әле моңа бер шәп җыр. Булырга Синең җырларың бара бара, ну бер э, күп җырлар яза башлагач, ул бары китә бер теге бер төрле типтарак, китә. Ә монысын карадым да, шундый шәп бер җыр килеп чыкты. Музыкасы. Син тәк, монысы Вадимга булмасын әле. Э, бу музыкага башка текст яздырасың да, ә Вадимга, менә Вадим, булды инде анда дип. Андый булырга мөмкинме? Юк. Бавырың янмасын. Э, бавыр янмый. Минеке янмый, синеке янмасын. Китереп яндырсаң гына инде аны. Нормально. Әйе, булырга мөмкинме андый бер? Яисә шәп килеп чыкты әле бу Вадим, юк, тартып сузып. Юк, Аңа мин, башка әгәр дә язып Вадим карап. миңа биргән икән бер шигырь, мин аның өчен генә язам дигәндәй, мин теге алай хыянәт иткән юк, бүтән нәрсәләр белән шундый. Ә башка җырчылар? Яра Вадим түгел. Юк, башка җырчылар булса да, андый ни юк миндә. Ә кемнәр синең җырларыңны башкара? Күптән түгел генә менә Гөлнара Габидуллина минем җырга әле Туй җыр дигән җыр эшләде, Әйе. клибын төшерде, матур гына бер җыр килеп чыкты. Молодец. Ә Ринат Рахматуллин? Ринат Рахматуллин ничек Ринат? Син аның бит группасында. Йөрим мин аның, ә, эшлибез без аның белән, Аллага шөкер. Бергәләшеп. Бергәләшеп дигәндәй. Әй, ул үзе дә яза бит җырларны. Юк, ул үзенең җырын үзе җырлый, мин үземнекен үзем җырлыйм. Ну, мин, конечно, бер Ринат абыйдан бер сорап аласы килә, үзенең бер матур җырын. Җырлыйсы килә, конечно. Тукта яңгыр, тукта яңгырмы? Тукта яңгыр түгел инде. Может, миңа дип аталган берәр җыры барлыкка килер аның. Кара әле, Вадим, мин сиңа бирим әле бер савыт, менә монда сал, яме? Тирәнрәк сал булсын, гөмбәне шунда тора. Шәме? Сезнең укыган вакытыгыз. Мин беләм, Вадим укыды безнең Рәсәйнең Татарстанның халык артисты Венера апа Ганиева классында. Нәрсәгә өйрәтте? Хәзер дә сез дуслармы, аралашасызмы? Әлбәттә, аралашабыз. Концертларыгызга бер-берегезне чакырасызмы? Концертларга да чакырабыз. Ул минем концертларда чыгыш ясый, мин аның концертларында чыгыш ясыйм. Шуның хәтлеләр дә Иң таныклы менә кеше. Венера Венера Ахатовнаның дип әйтик, сиңа менә бу тормышта бирелгән иң кыйммәтле киңәше нинди киңәш булды? Киңәш дип тә әйтер, әйтергә микән инде моны Булат менә. Әйе. Мин бит башта укыдым Казан музыка көллиятендә, училищесында Ухаҗев исемендәге 2 ел. Миңа экзамен куймадылар вокалдан, специальность буенча син җырчы була алмыйсың, әтиең белән кайтып урманга утын кис дип кайтарып Шул дип әйттеләрме? Шуннан институт, Ай! мәдәният һәм сәнгать институтына, ну, гаеп миндә дә бар инде. Кистеңме соң утын? Мәдәният һәм сәнгать институтына өч көнгә көн калган экзаменнар бирергә. Без инде Венера хатын янына барып кереп, шулай танышып, җырлап күрсәткәч, мине һичшиксез укырга алырга дигән карарга килделәр. Өч кенә көн калган инде менә документлар бирергә. Бирергә инде, тапшырырга. Менә шулай язган, барыбер укып чыктым. Теге Аллага шөкер, энем, син җырлый белмисең дип тамашачының килеп әйткәне юк. Мактап, мактап кына әйтәләр. Дуслар, берничә минуттан без сезнең белән белербез, 11 коймак өстенә тагын ничә коймак өстәләчәген һәм шулай ук Вадим Захаров клибында, яңа клибында нинди техника кулланырга теләгәнен, ә хәзергә тәмле көрәштә реклама. MTV каналында тәмле көрәш дәвам итә һәм бездә кунакта бүген сезгә төшерәм Вадим Захаров белән Нияз Сафиуллин. Аларның эшләре кызганнан кыза. Инде Вадимның яңа клибы турында. Сыйсы килә яңа клип төшерергә уйлый ди. Бу сорауга җавап табарга кирәк хәзер. Нинди техника кулланмакчы буласың? Неужели вертолет? Комбайн. А? Комбайн, комбайн. Комбайн, сал Урак вакыты җитте бит. Әйе. Урак вакыты, ашлыкларны алырга кирәк. Менә шул ашлыкларны алганда печәннең икенче укосы җитте. Аны чапканда әз генә шул теге авыл варианты кадрлар кертеп. Ә җыры нинди булачак? Җырын әйтмим әле. Чайкала иген кырлары. Юк, юк. Каймы? Моны әз генә арттырырга була. Моны өстен ябып куярга кирәк, әйе. Әйе. Моның кайсын алырсың? Арттырабыз аны. Ә, җыры әле сер булсын дисең. Яхшы. Ә син башта җыр сайлыйсыңмы? Башта клип уйлап чыгарасың, ә соң шуңа моңа җыр кирәк бит әле язарга дип. Юк инде минем клиплар аның хәтле күп түгел бит инде теге без инде. Ничә клибың бар синең? Өчәү микән? Өчәү, өчәү бугай. Иң беренчесендә әнкәм ашлары. Ул синең визит карточкасы, син һәрбер концертта бар аны җырлыйсыңмы? Әй. Ул үземне һаман Җырдан чыгып сорап сорап алалар аны. Яхшы бирсен Ходай уңышлар. Әлеге клипны төшерергә һәм инде уңыш җыеп алырга. Алла бирсә Без инде. нәрсә эшлибез хәзер монда, әйдә. Менә Бәрәңге кишерне, әй, бәрәңге белән гөмбәне инде хәзер кыздырабыз. Башта кишерне турап, әй, Шулай кыргычтан. угычтан, кыргычтан чыгарып, әйме? Әй. Яхшы. Синең, син нәрсәгә моны? Без бәрәңгене менә нитергә куйдык, пешергә куйдык. Хәзер мин мин эшлим, теркадан үткәрәм дә мине кишер белән суганны вак итеп торыйм да без Подлив буламы? Подлив ясыйбыз инде. Ярар. Подлив була торсын, ә без сөйләшик сезнең спортка мөнәсәбәтегез хакында. Мин беләм икегез дә сез Майкл Фелпсның җанатарлары. Икегез дә Александр Поповның рекордларын кабатларга, Майкл әйе, Кило. әзерләргә, дөресрәге, уздырырга җыенасыз. Аранжировщик мы ул теге Майкл? Әйе, әйе, Майкл аранжировщик Фелпс, Америкада яши. Ну, ул теге аранжировкаларын бассейнда ясый инде. Мин бассейнга йөрим. Менә бассейнга йөргәнегезне беләм дип әйтәм бит икегезнең дә. Әйе, бассейнга йөрибез, шул хәтлек рәхәт. Бассейн Атнага ничә тапкыр? Була төрлечә, 10 көнгә бер дә эләгергә может, айга бер дә эләгергә может, кайчан вакыт була, шунда барырга тырышам инде мин обычно. Мин бит инде үзем шәһәр читендә торам, Васильево бистәсендә. Так. Шуңа Ә күрә бассейнга кая йөрисең? Бассейнга Казанга киләм. Так. Миңа 40 километр инде. Нәрсә инде ул 40 Казанның километр? Казанның үзәгенә, шуңа күрә Әйе. мин теге араны бик сизмим инде. Ярар, бассейнга килдең, анда синдер ниндидер система буенча шөгыльләнәсеңме теге? Так, менә хәзер мин тегендә монда бер 20 тапкыр барып киләм. Юк, Булат, андый- Баттерфляй, Юк, андый брас. нәрсә юк. Ял итә, ял итә, әкрен генә шунда үземчә организмга файда булсын дип. Теге Ага. зур әйберләр әллә нәрсәләргә Нагрузкалар бирмисең инде? Нагрузкаларга нитмим. Андый әйберләр. Яхшы. Ә син, Вадим? Мин башта бассейнның бит озынлыгы 50 метр. Әйе. Мин башта Төрлесе бар инде, Смотря болай стандарт. нинди бер якка барганда да уже теге хәл Хәл бетеп, бетәдер, хәл е? бетәдер. Ну хәзер менә ни, ничего нормальләште, Аллага шөкер. Теге Ага, ә тән авырлыгында ул сиздерәме? Тән авырлыгында- Кимедеме? 7 кило, 8 кило кимеде. Ничә килодан Йөри инде ул, Вадим? башлагач. Әй, бассейнга йөри башлагач. Вадим, Рекомендую. ничә килодан инде ул? 7 кило. кимеде? 112 килодан. О, 112, ну нормально. 112-дән 7-не алгач. Считай, ике капчык песок калган дигән сүз. Әй. Һә, 105 калгансың бит инде. Әй. Э. Ну нормаль, ә болай диеталар килә, күп кеше барыбер сорыйдыр инде. Менә ябыкканың бармы, ябыгасыңмы? Кайдыр укыган инде. Эй, интегәм инде шул диета белән дип. Җылы-җылы. Камыр ризыклары да ашысы килә бит инде дип. Җыласылар килеп ашыйсы килә кайвакыт шул камыр ризыкларын теге. Әйе. Ну, бик кулда тотып булмый Ә син шул. пешерттермә? Пешерттермә. Кайткач, авылга кайткач, әни пешерә, әни әни пешерә. Әнигә дә куйды. Әни кайтам, бер ай әйдә камырсыз. Яисә мин комбайнда чыгып киткәндә пешерегез сез, пешерә башлагыз дип булмыймы алай? Юк, алай булмый. Мин генә түгел бит инде. Я? Өйдә мин генә түгел бит. Шулай менә авылдагы әнинең камыр ризыклары бетерә инде. И бетерми инде ул. Бик тормышны безнең бизи әлбәттә, әйме? Әйе. Вадим ябыгасы килсә, безнең авылга кайтсын, аны ябыктырып җибәрәләр анда. Нигә син әниең камыр ризыклары пешермиме әллә? Юк, бездә пешерәләр, но бездә эш әйбәт эләгә. Аның да эше бар. Юк, ул Нәрсә дигән була? Анда гына эшлиләр инде. Тракторда утырып йөрү түгел ул бездә эшләү. А, күрдеңме? Тракторда утырып любой кеше йөри ала. Ә син печәнне болай чабып кара диген, чалгы Әйе, белән. чалгы белән. Ашыкма, тракторда утырып любой кеше йөри ала, но күп кеше эшли алмый. Әйе, Тракторда йөри ала. йөрүдән башка эшли дә белергә Ширә кирәк. кирәк, аны куша белергә кирәк, Да. чаба белергә кирәк. Покос болай булырга тиеш, аз да калдырмаса, күп тә калдырмаса. Анысы инде аның ничек дип әйтим, аның өчен әллә нәрсә. Газель җиткәнне генә аны гына җитә белмисең инде. Тугызга сапладың, киттең, бардың дигәндә. Кара нәрсә дигән бар иде. Сапладым гына дим алай. Әй, сапландыра берәү. Яхшы, инде Булды, безгә хәзер таба кирәк булачак. мин син подливыңны әле аңлап бетермәдем, ничек буласын. Просто кишер суган белән генәме? Ха, безгә анда Студентларча. Так, әз генә бу тушиться итсә, менә монда ике чикләвек. безгә булат Бирәбез. томатный паста кирәк булачак. Әйе. Шуннан. Нәрсәдер көшәп торырга тиеш мин теге. Ә, Слушай, Күшәмә. диета шул бит инде ул, ярамый. Менә Сиңа бу- кухняда эшләргә ярамый. Ярамый, ярамый. Үзем дә беләм мин. Беләсеңме? Вадим, А. күшәмә, күшәргә сыер түгелсеңме? Я, нәрсә эшлибез хәзер? Алдагы безнең этап. Так. Кишер белән суганны әз генә өстен ябып туш итәбез Ну, дә. икегезнеке дә бер әле сез. Әйе. Салабыз гөмбә, гөмбә әзрәк гөмбәне кыздырабыз. Салабыз бәрәңгене дә, Һәм капкачын каплап куябыз да. Шуның белән шул. Шуның белән шул. Әйе. Шуның белән баянга да вакыт җитәрдер безнең соңрак. Әйе, Әйдәгез, хәзер безнең әле тамашачы көтә бит. Кайсы баянга? Син баянда уйный беләсеңме, берәү уен коралында? Үзем өчен генә уйный беләм мин. Гармунда, баянда түгел. Гармун. Гармунда уйный Ике беләм. рәтле дә инде. Ике рәтле дә. әйе. Без инде Нияз әнә шунда Нияз шыңгырдатканга әзрәк кушылабыз. Вадим ул күпчелек, Кушылабыз инде. Вадим ул күпчелек очракта үзе өчен генә уйный ул. Ну, җырлавы халык өчен бит. Әйе. Аның каравы. Шулай дисеңме? Әйе. Үзе өчен уйнаса да. Ярый. Ә син үзең уйныйсың, үзең җырлыйсың. Ну, Әйе. ярар. Ә концертларда шул уйнаган бармы менә? Фирзәр Муртазин көне, мин хәтерлим бер концертта Фирзәр абый чыгып басты да, ике микрофон, өч микрофон куйды да монда, ике ягына баянның, уртага үзенә. Әйе. Уйнап җырлап җибәрде. Булат менә концертларда Бу мишәре. концертларда сорыйлар инде. Күбесенчә ник баян белән уйнап җырламый диләр. Ну, Ник Мине җавап бир нигә? Ник диләр. Нигә җырламыйсың? Минем уйлавымча, бүгенгесе көндә баян белән уйнап җырлау дип уйлыйм инде. Өйдә, өйдә күбесенчә кулланыла бит инде. Әйе. Менә юбилейларда, ниләрдә, сәхнәдә бит инде, әйе, сәхнәдә бит инде ул аны мин хәзер бит инде Кемнең фикере аранжировка, ничек инде, кемнең- яңартылган аранжировкалар белән эшләү матуррак дип уйлыйм инде, шуның өчен. Ну, нишләп, анда яшьләр булса, әйе. Ну, в дальнейшем Яшьләргә бәлкем шулай кирәктер, ләкин концертка бит инде гел яшьләр генә Алда, килми. алдагысы көннәрдә бер-ике номер эшләмичә булмас, Алла бирсә. Ну, мин үзем риза, концертны да баян белән җырлап үткәрергә, конечно. Юк, тулы кирәк түгел, бер-ике җыр яса син. Шулай бит, Вадим? Бер-ике Әйдә, номер алып уйнап эшлибез. карыйк инде, әйдә. Күпме сөйләп була инде, сөйлисез, сөйлисез. Баян алып килдем дигән буласыз. Япма, япма. Япмасамы? Бер уйнап җырлап күрсәткәнегез дә юк. Каршы алыгыз, чыгыш ясый выступает. Нияз Сафиуллин һәм аның баяны. Әйдә, нәрсә дигән җыр? Җәйге авыл дигән җыр, быел менә әйткәнемчә инде кабатлап үтәм, күптән түгел генә клип төшердек бу җырга. Ә бу синең җырың? Әй, үземнең җыр. Авторы. Ә, сүзләрен сеңелкәшем Гөлназ Сафиуллина. Менә бит, сүзләренә. менә. Гаилә Иҗади- синдикаты монда. иҗади- Ул иҗади обычно гаилә. миңа, мин аңа бер куплет, бер кушымта язып бирәм дә, Әйе. шалтыратам да, ул Мәскәүдә тора безнең. Так. Мин әйтәм, Гөлназ калганын эшләп бетер. Икенче, өченче куплет кирәк җырга дигәм дә, ул миңа эшләп бетерә. Шулай иттереп. Әйе. Аранжировка да эшли. Көтәбез. Вступлениесе әйбәт, димме? Иртә белән таң атуга кайнаша башлый авыл. Халыкның эше башлана купкан төсле зур давыл. Иртә белән таң атуга кайнаша башлый авыл. Халыкның эше шул көйгә башлана гагатасы килә. купкан төсле зур давыл. Авыл тормышы күңелле, табигате бик ямьле. Кайтып ял итеп китүдән табам рәхәт җан тәме. Авыл тормышы күңелле, табигате бик ямьле. Кайтып ял итеп китүдән табам рәхәт җан тәме. Эй, молодец! Ой, җылатасың, брат. Әйбәт, әйбәт. Стоп, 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 салма әйбәт. Баян белән Вадим да җырлады инде, алган алган. Нәрсәне җырлый Моның өчен икән? сиңа плюс 10 Рәхмәт. кармаңа. Вадим, нәрсә җырлады? Сөйгән ярларны җырласа инде. Безнең Җырладык бит инде аны. керәшен, бер керәшен җыры. Әйдә, бер керәшен җыры инде. Әйе, әйе, әйе. ничек Гөнаһ, инде. гөнаһ булыр. Сагыныплар килдек, айлар без сезгә. Күреп сөйләшергә лә шул ай күп сүзне. Сөйләшкәннәр саен сүзләрем арта. Аеруча җаннарым шул ай жарата. Ишек алларыңны себереп лә тор. Алма тәгәрәтеп лә шул ай уйнарсың. Бу җыруларымны син исеңдә тот. Мине сагынганнарда шул ай җырларсың. Эх! Бу җыруларымны син исеңдә тот. Мине сагынганнарда шул ай җырларсың. Дип җырлаган. Ай, молодцы, молодцы, молодцы. Баян өчен 5, җырлаган өчен 5. Ә син әле уйнап җырлаган өчен сиңа тагын бер 5. Егетләр, инде күреп торам, сезнең эшегез үзенең финалына якынлаша. Процесс бара. Процесс бара бара. Инде бәрәңгеләр дә озатылды, монда барысы да бик ачык дип әйтәбез. Әйдәгез, балалар турында сөйләшеп алыйк. Менә беләм инде синең улың бар, 4 яшьлек. 4 яшьлек малай бар минем. Малайның Аллага исеме? шөкер. Наил. Наил Ниязович Сафиуллин. Нәрсә, нинди талантлары бар? Талантлары гармун тарта, өстери, битә дигәндәй. Чынлап музыка. Әйе, үзем кебек күзлек кия. Безнең, кстати, Вадим белән минем малай 24-тә тулды, июльнең. Моның кызы 27-се туды. 27 июль. Бу мине банкетка җибәрде бер мәлне. 24-се көнне миңа әйтә, Бар әле дип. Нияз ди, пожалуйста, брат, минем урынга бар, минем хатын бәбәйләргә тора ди. Әйе. Ул көнне барган идем, аның хатыны бәбәйләмәде, минеке бәбәйләде. Чын. Чын булган хәл бу. Әйе. Банкет бетмәде, мин кайтып киттем тиз-тиз генә. Әйе. Ә, Вадим килеп җырласын дип. Юк, юк инде, Вадимда булмадан да банкет бетте шуның белән. Тиз-тиз генә. Синең бала туу белән. Әйе. Яхшы, ә тәрбияләгәндә нинди алымнар кулланасың менә? Үз мисалыңдамы? Улым, шулай эшләргә кирәк, теге сөйләшкән аңлатасың әле, балалар аңлату нәрсәдер. Андый нәрсәләр кулланмыйм мин. Балалар бакчасы тәрбиялиме? Әйе. Ә гармунда уйнавын да теге үзе сорап алды, әти менә уйныйсым килә дип. Әтинең каешы тәрбияли. Әйе, каеш бармы да? Каеш, каеш ысулы. Каешта юк, бер нәрсә дә юк. Тәртип барсы да. Тәртип, син кыз Ульяна. Мин кызны шуның хәтле яратам, мин малай булыр дип күпме көткән идем, малай, малай дип, мин врачлар белән дә сугышып беттем теге. Нишләп малай түгел, үзгәртегез дип. Талашып беттем теге. Нигә талашты? Мин әйтәм, кара тагын бер тапкыр әйбәтләп, мин әйтәм. Үзе дә, үзе дә теге. Сиңа берәр Вам уже сказали, что у вас девочка будет? Мин әйтәм, как это девочка будет? Я мальчика жду. Шуннан врачлар белән акылсыз булганмындыр инде, кем белә инде. Шулай Алай әйтәсе калмаган да. Но кыз шуның хәтле назлыймы Булат. Беләм мин, беләм. Әйе, Минем, син беләсең әйе, инде. Ике кызым бар, Аллага шөкер. Ә кайтып кергәндә теге әти, папа дип приколашалар, җибәреп кочаклый, аны да рәхәт әйберләр инде. Исән, исән генә булсыннар инде. Ә, сезнең бит әле мин беләм, өйләнешү вакыты да кызык. Бездә мәсәлән, никах укыталар икән инде мулла мәчеттә. Ә сезнең андый бер ул Чиркәүдә венчание була. венчание була шулай бит. Әйе. Ул фотографияләр бик матур, бик күңелле. Безнең нидә, туй Традицияләр көнне- саклана. Туй көнне булды ул, әйе. Венчание дә безнең туй көнне булды. Бер көндә була. Әйе. Ну, кем ничек эшли инде, безнең менә туй күлмәгеннән, Ларисаның туй күлмәгеннән венчаться итәсе килде инде. Ә, бөтен теге сөйләшү, бөтен нәрсә анда татарча. Әйе. Шунысы кызык. Әйе. Хәтта поп та татарча сөйли түгелме соң анда? Әйе, керәшен чиркәвендә. Керәшен чиркәвендә, я. Керәшен чиркәве башка чиркәүдән аерылып тора инде. Ну, Татарлыгы белән. Ярар, Сез бу бик сөйләшкән четерекле мәсьәлә дип әйтик Монда без аны. моңа кереп китсәң. Әйе, моңа кереп китсәң бик озак Чыга- сөйләш. чыга алмыйсың Чыга анда. торган түгел. Булат. Шуңа без кереп китик я салатка. Салат вакыты Менә килеп сез җитә. сөйләшеп алганда мин тиз генә салатны ясый башладым. Әйе, салатны туравың гына күренеп тора инде. Әйе, мин авылча инде. Бу салатның нәрсәсе кызык булачак соң моның? Кыяр, помидор гынамы? Юк, хә. Гөмбәңне нишләтәсең? Гөмбә салмыйбыз, бер нәрсә салмыйбыз. Безгә монда укроп кирәк булачак, петрушка. Так. Яп. Әйдә, быелга, быелга планнар, менә иҗади планнар дип әйтәбез, концертлар, булырмы ул? Концерт сезонына мин Әзерме? 98% әзер Булат. 2% кая бар? 2% Авылда. Моңа нәрсә керә инде бу әзер булу? Репертуар. Афишалар, репертуар, Афиша. программа, баннерлар, музыкантлар, концертның төркеме, бөтен Ә төркемендә ничә кеше? җиде кеше. Җиде кеше, димәк, син җырчы, һәм бер җырчы кыздыр. Әйе, баянчы, Баянчы, биюче, синтезатор. алып баручы, Вообще җиде кеше без. Ә кемдер әйтә хәзер, ул синтезаторлар инде кирәк тә түгел, баянчы Юк, булса җитә дип. ул үзе сәхнәдә матурлык, барыбер дә ул. Матурлык та, минем уйлавымча, ике баянчы булса сәхнәдә. Ике баянчы Яхшырак. булса да яхшырак. Яхшырак да. Баянчы шаяра бит әле. Вадим, мине чакырасыңмы соң быел концертларыңа? Әйе, әйе, әле минем бит әле ди. Ә, График мин бит- тулы бетмәгән. Я, нишләп? Машинасы бар, График тулы. баяны Аллага бар. шөкер. Үзе җырлый. Декабрь. Җырчы кызың уже кирәк түгел. Җырчы егет була. Шулай бит. Әйе, Кирәк бөтен булса нәрсә биеп тә бар. җибәрер әле. Әйе. Так. Ә кайларга барасыз? Кайсы? Татарстан, Татарстан, Башкортстан, Башкортстан тамашачы турында инде сөйләп сөйләп тә торасы юк. Вадимның яраткан җире инде ул. Бөтен җирдә сөйлим, радиога килсәм, радиода сөйлим, телевидениегә килсәм, телевидениедә. Анда шуңа яхшы тамашачы теге. Анда да керәшеннәр бармы? Керәшеннәр дә бар. Бакалы районында керәшеннәр бар. Башкортстанда. Башкортстанның Бакалы районы. Андагы тамашачы белмим ул анда сәнгать шуның хәтле югары дәрәҗәдәме, аңлап та бетермим яны. Алар шуның хәтле итеп җылы каршы алалар, алкышлап, куллар чабып, сызгырып инде. Аннан ничектер менә икенче төрле эмоцияләрдә кайтып китәсең. Эшлисе килеп эшли башлыйсың дигән аны. Теге әйтәләр бит әле, чит илгә барган кеше чит илгә бара, шуннан эшлисе килеп кайта дип. Мин Башкортстаннан чит илгә барган юк. Мин Башкортстанга барып кайтсам, эшлисе килеп кайтам. Димәк, Башкортстанга, андагы татарларга, керәшеннәргә аерым кайнар сәламнәр. Әйе. Дәрт алып кайта инде Вадим шунда барып. Сиңа кайсы як тамашачысы ошый менә? Үзеңдә, Баулыда. Миңа бөтен як тамашачысы да ошый, миңа тамашачы барысы да бер үк. Кебек тоела. Бер үк кебек тоела түгел, мин тамашачыны аермыйм. Алар миңа хат шунда Баулыда җырлыйм, хат Казанда дигәндәй, барлык тамашачыны бер күрәм мин. Шулай да үз ягыңда чакыралармы соң менә теге? Үз ягымда мине Баулыдан дип. Күбесенчә чакыралар мине туйларга инде, туйларда йөрим мин. Бәйрәмнәргә. Туйлар, бәйрәмнәр, юбилейларда чыгыш ясарга күп кенә. Әйе, телефон номерым 837 805 10 892 0000. Әйе. Кайсы берсе Кстати, эшләсен. балаларга күп сәлам. Әйе, чакырыгыз. Чакырыгыз, любой җиргә киләм. Машина йөреп тора, Аллага шөкер. Әти-әнигә күп сәлам. Әй, әйт инде, әти-әнигә әйтергә идең бит хәзер. Әти-әнигә бик күп сәлам, бик зур рәхмәтләр әйтәсе килә инде. Менә болай минем Мондый вакытта мин үземне Якубович дип хис итәм дә. Әти-әни булмаса, мин бүгенге көндә мондый менә монда ашарга да пешереп тормаган булыр идем, бәлки. Аллаһ шөкер, рәхмәт барсы өчен дә. Укытучыларга рәхмәт әйтәсе килә, алар мине поддержать иттеләр инде. Мин бит инде мин бит инде ике мәктәптә укып йөрдем. Шулай мени? Әйе, музыка мәктәбендә дә. Безнең авылдан мин 50 километр йөреп укыдым. Бигрәк тырыш бала булгансың. Тырыш бала, атнасына 3 мәртәбә автобуслар килми. Ярый хәт Сәрин Шакурович булды, ул миңа проездный билетлар ясап бирде. Ул вакытта менә бит. Шуның белән йөреп, бигрәк интегеп карагансың икән, балакай. Кеше уйнарга чаба иде бер мәктәптән соң, ә мин китә идем музыка мәктәбенә һәм төнлә кайта идем. Буранмы анда, яңгырмы дигәндәй. Менә шуның нәтиҗәсе менә монда. Менә монда. Кухняда. Инде Ниязның төннәр йокламыйча ике мәктәптә уку нәтиҗәсе оста баянчы. Ә безнең аш-су бүлмәсендә ризыкларның тәмле пешү нәтиҗәсе тапшыруыбызның спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән искиткеч шәп табалар һәм дә менә бу кәчтрүлләр. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлылык өчен әлеге заманча савыт-сабаны сез интернет кибет аша да алырга мөмкинсез. Яисә күптән түгел генә Казанда ачылды Павлюхин урамы 114 нче йорт адресы буенча әлеге заводның фирменный кибете. Җаныгыз теләгән табалар, андагы продукция, андагы савыт-саба дим, килегез дә алыгыз. Дуслар, инде безнең ризыклар әзер диярлек. Пешеп чыкты монда бәрәңге дә кызып чыкты, монда бәрәңге боламыгы да инде әзер диярлек, төясе генә калды шулай бит. Почти. Салатлар әзер. Нәрсә килеп чыгасын? Шулай ук нинди белгеч киләсен? Сез, дуслар, белерсез берникадәр рекламадан соң, ә хәзергә тәмле көрәштә тәмле реклама. Дуслар, менә инде дегустация ясар вакытлар да килеп җитте. Безнең конкурсантлар ишек артында хәзер көтеп торалар монда безнең шеф-повар сөйләсен. Бүгенге белгеч Казанның Астория рестораны шеф-повары Динар Минхаҗев. Динар, сәлам. Хәерле көн. Динар, менә безнең тапшыруыбызның шарты шулайрак. Конкурсантлар әзерләделәр бер үк төрле ризыклардан салат һәм икенче аш дип әйтик. Син карап карап үзеңнең инде үзеңнең фикереңне әйтергә тиеш. Менә монысы болайрак, монысы тегеләйрәк дип. Менә мин сиңа тәкъдим итәм, менә бу салаттан башларга. Менә синең вилка, чәнечке. Ингредиентларын күреп торасың. Сездә мондый салат ясыйлармы? Динар арада тәк нәрсә икән бу дип. Неужели мондый салатта була инде дип. Уйлап чыгаралар үзләре дә, беләсеңме? Алар махсус әзерләнеп килми, алар күп бердән өстәлдә бар. Так, моны турыйм, монысын пешерәм, монысын кыздырам, монысын чыгарып атам. Тозы җитәрлек. Тозы җитәрлек, ашарлыкмы? Ашарлык, бик тәмле салат. Тәмле сиңа ашады? Так, чәнечкеңне калдыр. Так, мин сиңа икенче салат бирәм. Инде бу конкурсантның салаты. Ингредиентлары бераз гына охшаган, ләкин заправка дип әйтәбез, монысы май белән, әйе, монысы май белән. Салатның исеме авылча дип атала. Помидор, кыяр өлгергән вакытта. Шулай ук редиска, укроп. Ашарлыкмы? Ашарлык тәмле. Тәмле ярый булган. Салаты пешеп чыккан ди. Хәзер икенче аш менә монда бизәлешләрен дә карыйсың. Егетләр тырыштылар, инде монда ничектер үзенчә бизәгән булдылар. Кап-кара белән беренчесекен бавыр. Пешкәнме, пешеп чыкканмы, юкмы, пычак белән кисә аласың, бөтенләй ашый аласың, бер кабып карарга мөмкинсең. Яле, я. Менә беренчедән менә монда күренә помидорларын. А, теге җир уртасын алмаган. Уртасы алмаган. Ай, бераз. Кечкенә генә бер ни, а? Җитешсез як дип әйтик. Помидорның уртасын алмасаң булмыймы? Булмый шул. Ә, алырга кирәк, Алырга кирәк. Ну, бу җегетнең авылында алмыйча гына ашыйлар инде аны. О, бераз. Бавыр әйбәт. Әйе. Так. Бәрәңге. Бәрәңге, бу ингредиент, беләсең, моны гөмбә белән бик каты, бик тырышып әзерләде инде. Маен кызганмады инде, ой, маен салды. Бәрәңгесе пешкән. Гөмбәсе? Гөмбәсе дә пешкән. Гарнир ярый. Гарнир ярый, әйе. Әйбәт, яхшы. Димәк, монда булды, киттек, куеп торабыз читкә. Монда Сездә рационда бармы ул дигән иде менюда. Так, миңа кыймак кирәк. Була, ләкин гади кыймак түгел, бавыр кыймагы. Мин гомумән гаҗәпләнәм, егет кеше бавыр кыймагы пешерсә. Мин әле гомумән егет кеше кыймак пешерсә дә гаҗәпләнәм, беләсеңме? Ул бавыр кыймагы әзерләде. Аңламады бугай Динар. Әйе, аңламадым, монда Нигә? бераз тозы җитми дә и Аны сез кап карар да аңлаганчы, аша әле син аны аңлаганчы. Син сөйлә, сөйлә, кыюрак сөйлә. Нәрсәсе юк, син сүз Син инде киткән буласың алар кергәндә. Курыкма. Ахрысы әзерәк пешеп бетмәгән. Шулай дисеңме? Әйе. А, әз генә. Әйе, әз генә. Ай-ай, күзе дә очлы, ә? Ха-ха-ха. Ләкин кызганрагын кап карарга иде дип. Инде булды, инде менә булды. Шулай. Буламы? Бәрәңгедә сөт җитми әле. Сөтне кызганган. Әз генә. Ике Ике ризык менә нәтиҗә чыгарасың, Динар. Әйдә. Ике ризык та бигрәк матур ясалган. Бизәлгән. Бизәлгән, әйе. Бирәләр, ага. Так. Бавыр йомшак үзе, тозы да җитәрлек. Менә бу Кыймак та әзрәк пешеп бетмәгән. Салатлары да бигрәк тә матур. Менә мин Өстенлек кайсы якка була инде? Аңлавымча, өстенлек менә монда бу якка. Бу якка. Бу якка беренче урын, монда икенче урын. Икенче урын бирәм. Менә шулай, дуслар, нәтиҗә чыгарылды. Барысы да җентекләп аңлатылды. Ни өчен икәнен үзегез күреп тордыгыз, ишеттегез инде. Җегетләргә дә хәзер аңлатырмын. Динар, бик зур рәхмәт. Э, кабатлап әйтәм, э, бездә кунакта бүген белгечебез Астория рестораны шеф-повары Динар Минһаҗев иде. Динар, Уңышлар, ризыкларыгыз тәмле булсын, пешеп чыга торган булсын вакытында. Һәм инде сезнең клиентлар сезгә бик нык рәхмәтле булсыннар. Зур рәхмәт. Рәхмәт. Тагын көтеп калабыз тапшыруыбызда. Сау булыгыз. Дуслар, шуның белән шул дип әйтәсе килә. Әле белмиләр кайсы җиңгән, кайсы җиңелгәнен дип әйтергә. Ярар, җиңелгән дип алай каты бәрелмибез инде. Вадим, әйдә башлыйк әле Нияздан. Давай. Әйдә. Салат, салатлар, я салатларны кабып карады икесен дә. Бик яхшы, бик тәмле диде. Барысы да үз урынында, тозы җитә. Э, салатларга бәйләнерлек урын тапмады икегезнекенә дә. Монда да, монда да. Монысы май белән буталган, монысы э, сметана белән, монысы салынган бераз кедр чикләвеге. Салатлар яхшы, тәмле, тозы җитә. Ка икенче ашларга килгәндә бизәлеш ягыннан икесенеке дә молодцы, әйбәт, бик матур бизәлеш синеке дә, синеке дә тырышканнар ди, җегетләр молодцы дип. Э, кабып карады. Боламыкны сөте бераз җитмәде ди. Гафу ит мине ди. Дип әйтәм инде. Әз генә, ну анда әз генә сөт җитмәгән. Ансы бер, ансы, ансы бик нык бәйләнеш түгел. Хәтта анда да түгел. Э, кабып карады да, э, синең кыймагыңны тозы җитми бераз ди. Беренчедән ансы инде сизгән кебек әйбер. Һәм әз генә пешеп җитмәгән дигән кебек. Мин белмим, аптырадым. Пешеп җиткән Мин дә аптырам, әйтеп булмый, пешеп җиткән ул аша дип. Ашып карады, ул бер кабып карады, аңламадым, икенче кабып карады, там өченче кабып карады. Бәлки монысын арак алырга кирәк иде дигәнрәк булды. Аннан соң соң иде. Ә бу яктан, ләкин борчылма, барысы. Борчылмыйм, Әйбәт, әйбәт. Әле монда бар. Әле монда күрәселәр дип. Йо, йо, йо. Барысы пешкән, кызган э, урында. Э, Вадим, молодец. Булды, әйе, чынлап та менә шулай. Э, инде без Кабып та карадык, ашып та карадык, э, барысы әйтәм бит урынында. Хәзер инде тапшырудан соң үзебез дә ашап карарбыз әле, егетләр үзләре дә э, проба ясамадылар. Дип әйтик. Пешеп җитмәгән. Ләкин, әйе, ләкин җиңү, җиңелү монда мөһим түгел, монда катнашу мөһим. Әйе. Тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән әлеге искиткеч табалар икегезгә дә бүләккә. Башлыйбыз Вадимнан. Вадим, Кукмараныкын Кукмарага алып кайтып тапшыр әле, я әти-әниләреңә, я инде тормыш чәчкән Ларисага. Сыйласын тәмле ризыклар белән. Һәм әлбәттә, Нияз, сиңа да шундый ук таба, сиңа да бар. Бу котлыйбыз чын күңелдән спонсорыбыздан э, менә шул истәлекле бүләкләр, ләкин тузан җыеп ятмасын, хезмәт итсен, яме? Бу хезмәт итә, авылга китә бу, Алла бирсә. Алла бирсә, Баулыга. Әйе, Баулыга. Баулыда Кукмара табалары һәм инде кабатлап әйтәм, дуслар, сатып алганда әлеге табаларны фирменный логотибына карагыз. Кукмара дип язылган буларга тиеш. Һәм безнең Казаныбызда аның фирменный кибете бар, Павлюхин урамы 114 нче йорт адресы буенча. Ә инде әгәр дә теге яки бу сәбәп буенча рецептларны күреп өлгермәгән булсагыз, кадерле тамашачылар, аларны сез укый алачаксыз Ирек мәйданы газетасыннан. Я, теләкләрегез бармы, җегетләр? Тапшырыбыз тәмам. Ахырдан э, бер ике кыска гына, оста гына әйдә әле. Бер ике сүз әйтәм, барыгызга кемнәр мине белә, барыгызга да бик зур сәламнәрне дә җиткереп калам. Кемнәр белми, белегез. Кемнәр белми инде. Аларга, аларга тоже сәлам. Шул. Беренчедән, Булат тапшыруыгызга чакырганыгызга рәхмәт. Э, мин болай теге сезнең тапшыруны бик башыннан ахырына хәтле караган булмаса да, менә үземә карарга насыйп була инде. Э, Моннан Әйбәт ары. кенә ашарга пешердек, менә белмәгән әйберләрне белдек диясе килә теге синең ярдәмендә дә. Э, уңышлар телим сезгә дә, тапшыруыгызга да э, бик зур рәхмәт. Нәрсә эшли эшли өйрәнәсең инде ул. Әйе. Комбайны да йөртергә теге белеп тумагансыңдыр бит. Шулай. Бик зур рәхмәт килүегезгә, җегетләр, икегезгә дә зур рәхмәт. Чакыруыгызга. Тәмле сыйлавыгызга, ризыклар пешерүегезгә. Дуслар, шуның белән тәмле көрәш бүгенгә тәмам. Һәммәгезгә дә зур рәхмәт. Киләсе очрашуларда очрашырбыз. Тәмле яшик, тәмле ашыйк дип, тәмле көрәшне ТМТV каналыннан күзәтеп барыйк. Сау булыгыз. Сау булыгыз.